популяр җырларыгызга да тукталып үтәсе килә. Алар барыбыз да яраткан кым сәгате, Бәллүр Савыт җырлары. Менә бүген бу җырларны башкарганда күңелегездә нинди хисләр туа? Иҗатымның фундаменты кебек әйбәт. Бәллүр җырлар. Мине һәр вакытта да, менә үземнең концертларда, томашачы һәр вакытта да шушы җырларны җырлавын сорый. Ләкин шундый безнең бер момент булды. Инде хәзер аның турында сөйләргә мөмкин. Бу җырларның юридик менә яктан, хокукларына мин кагылышлы түгел. Бу җырның авторы Оскар Усманов, көе, сүзләре Барс Медиа компаниясыныкы. Мин инде җырлаучы гына. Минем бары тик бу җырны җырларга гына хокукым бар. Мин бик теләдем, әлбәттә, шушы җырлар дөньяга, бүтән мәйданчыкларга чыгуын теләдем. Һәм ниһаять, менә бу ел без моны булдырдык. Һәм хәзер яраткан җырларыбызны рәхәтләнеп тыңлый алабыз. Менә бу җырларыгызны башкаларга бирер идегезме? Оскар Усманов аны теләсә кемгә бирә ала. Һәм мин риза булыр идегезме күңелегез белән? Мин риза булыр идем. Нишләп җырламасыннар? Чөнки мин уйлыйм, җырлар алар яшәргә тиеш. Дилә, кызыгыз хакында да сөйләшеп үтәсе килә. Ул инде язучыларның күз алдында үсте дип әйтергә кирәк. Исеме Сәфинә, шулай бит. Инде күптән түгел генә сез аның чәчендә буяттыгыз, зәңгәр төскә. Кыз бала тәрбияләүнең нинди авырлыклары бар? Һәрбер конфликтны аны тырышырга кирәк. Бары тик мәхәббәт аша гына уздырырга. Аңларсаң баланы, аның күңелен аңласаң, мен калса барысы да яхшы була. Зәңгәр чәчләрен хупладыгыз индеме? Ул инде нормаль күренеш. Вакытлычадыр бу. Мин бары тик кенә. Мин беркайчан да аңа рөхсәт итмәячәкмен. Ниндидер татуировка кебек әйберләр, тәнне тиштерү, пирсинглар. Менә моңа мин нык каршы. Һәм мин аңа әйттем, 18-гә кадәр бер нәрсәне дә тиштермисең дә, бер нинди татуировка да эшләмисең. Дилә, әтиегез хакында да сорап үтәсе килә. Бүген ул ни хәлләрдә? Яман шиш ягыннан барысы да яхшы, әмма ләкин менә кызганычка каршы операциядән соң аның икенче авыруы барлыкка килде. Ул безнең хәзер диагноз кудлар аңа деменция, һәм аның менә гел начарлана инде. Аңа инде үзенең авылында, үзенең йортында, менә бик комфорт яшәргә, менә ничек аңа җайлы, барысын шуны булдырдык. Ул үзенең йортында яши, ярдәмчеләр белән, караучылар белән. Исән сау булсын, иң мөһиме. Әлбәттә, янәшәдә булуына да ул безне таный. Без әлбәттә инде кайтып йөрибез. Ул аңа бик шат, һәр вакытта шалтыратып тора инде. Дилә, менә бүген күңелегездә нинди уйлар һәм нинди максатлар белән яшисез? Бүгенге көннәрдә менә шушы периодта мин инде үземнең шәхсән, үземнең соңгы концертка әзерләнәм. Минем эчке халәтем, бүтән үземнең эчке дөньямны ачып бирәм. Мин җырларым аша, программа аша, сценарий аша.